адаштыра торган урыннар турында бик күп сөйләделәр безгә дуслар экспедициялар вакытында. Ул тарихлар берсеннән-берсе мавыктыргыч, берсеннән-берсе кызык, ләкин шул ук вакытта ничектер шомлы да. Менә шундый бер тарих турында сезгә дә сөйләп китим әле, тыңлап карагыз әле. Монысын безгә Түбән Кама районындагы бер авылда сөйләделәр. Олы яшьтәгәрәк кенә бер апа иде инде ул. Үзенең әнисе белән булган хәл турында сөйләде. Моның әнисе күрше авылга барырга чыккан. Җәяүлегә шактый гына ерак юл ди. Таулар менәсе, таулар төшәсе ди. Җитмәсә караңгы да тиз төшә. Кыш көне икән бу. Әнием ди, шушы тауга менеп җиткәч, җиннәр туена килеп элеккән. Булар моны туйда мәш китерәләр икән инде, әйләндерәләр, отларда чаптыралар ди. Шундый күңелле туй булган бу. Шуның кадәр матур ди инде монда. Моның менә исе акылы китеп, шушындай матур туйны күргәне булмаган инде моныңча. Исе акылы китеп, шушы туйда йөргән бу. Бер заманны шактый гына шушында буталып йөргәннән соң, таң атыр вакыт җиткән. Әнием күрше авылда әтәч тавышы ишеткән. Минуты секунды белән янында бер кеше калмаган. Як-ягына караса, берүз басып тора ди бу. Туй да юк, атлар да юк, бер нәрсә юк. Шуннан көч хәл белән кайтып җиткән инде өенә. Кайнанасы, минем әби була инде дип сөйләде инде бу апа. Шак катып каршы алган моны, ул абыстай булган. Бик яхшы иттереп өшкергән, шуннан соң гына әнием рәтләнеп, тирелеп киткән икән ди инде. Менә шундый хәл дуслар. Алла сакласын, җинне урыннарга эләгергә язмасын.